башына салынғандыр біздің ауыл. Біз шешме бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен белән. Шуңар күрә сөям, җаным, тәнем белән. Габдулла Тукай туган тел. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә килегән, аннары төннәр буе әткәм хикәят сөйләгән. Габдулла Тукай Гали белән кәҗә. Безнең Гали бигрәк тату кәҗә белән. Менә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Галияны чирәм белән кунак итә. Кәҗә сакалын селкедә. Габдулла Тукай кошчык. Кичә мин читлек ачтым, андагы кошчыкны коткардым. Күңелсез туганымны киңәшел урманга кайтырдым. Аңар бирдем озатак мин, үзем дә шул вакыт күрдем. Тынычлап калды никтер һәм тамам иркәләнде күңелем. Габдулла Тукай кызыклы шәкерт. Әйдә Акбай, өйрән син, ал аягыңны берлә тот. Ама, тut. Тиз утыр, яхшы утыр. Ни газаплыйсың булай син? Мин бит әле бик кечкенә. Мин туңа тик 2 айлап кына. Я 3 кенә. Габдулла Тукай карлыгач. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачын уя итте минем сөйгән карлыгачым. Ул көн буе авызы берлән балчык ташый. Балчык берлән матур итеп уя ясый. Күп эшләде иренмичә. Бара-бара чыгарды ул матур балалар да. Ашыксалар карлыгачның балалары. Шибен ширки тутып кайта аналары. Әйт әле күбәләк, сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп эшеп армыйсың син ничек? Ничексең тормышың, ничек көн күрмәшең? Сөйләп бирче төзеп, табалансың ризык. Габдулла Тукай ана дагасы. Менә кич. Зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп барган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт